самые красивые дни дома сидим. Все, друзья, готовимся к эфиру, ладно? Hayırlı kеш, хөрмәтле тамашачылар, өр-яңа без телеканалында өр-яңа без өйдә дигән проектны сезгә тәкъдим итәбез. Бу проект кысаларында без атнага 2 тапкыр дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе кичке сәгать 7-дә үз изоляциядә, татарча әйтеп әйткәндә инде үз теләкләре белән өйдә торучы татар сәнгать әһелләре белән туры эфирга керәбез. Аларның хәлләрен сорашабыз һәм шушы үз изоляциядә нәрсәләр белән шөгыльләнгәннәрен, нәрсәләр белән мәшгуль булганнарын һәм алга таба планнарын белешәбез. Бүген бездә кунакта Татарстан Җумһуриятенең атказанган артисткасы Алсу Әбелханова һәм татар эстрадасының яшь гаиләле җырлы гаиләсе Рафил Җәләлиев һәм Илмира Гыйльфанова. Исәнмесез, дусларым? Сәлам, барчагызга да. Хәерле кич. Исәнмесез, без сезне күрәбез, сез безне күрәсезме? Мин инде бу тапшырның, бу проектның тәртибе шулайрак. Мин сезгә сораулар бирәм, сез мин биргән сорауларга чиратлап җавап бирәсез. Бер-берегезгә дә сораулар бирергә мөмкин, әгәр дә инде нинди булса кызыксыну бар икән. Иң беренче сорау инде ул гадәти сорау. Бөтен кешегә дә без иң беренче шушы сорауны бирәбез. Кыскача гына сөйләп үтегез әле. Ничек берничә сүз белән генә сөйләп китегез әле. Ничек үтә көнегез шушы үз изоляциядә? Ничек башланып китә ул һәм ничек ул төгәлләнә һәм шушы көн дәвамында сез нәрсәләр эшлисез? Алсу, иң беренче син сөйләп кит әле. Әйе, хәерле кич, Фәнил. Беләсеңме? Мен күлә башладым уже өйдә утырырга. Башта ничектер бер каяда чыгарга мөмкинлек булмаганда борчылайдым, ничектер уңайсызлана идем. Хәзер менә бүген эфирга чыгабыз дигәндә дә тиз генә чәчне тарап алдым да, җайлы гына менә кием кидем дә, шундый рәхәт что-то. Бер каяда барасы килми уже. Мана ничек аңлатырга инде? Сиңа бу рәхәт була башладымы, әллә син ялкаулана башладыңмы? Ялкаулана башладым. Көнең ничек үтә, Алсу? Сөйләп кит әле. Син ничә торасың? Торгач ничисең, аннары ничисең? Миңа инде иртә торырга туры килә, чөнки балаларның мәктәпләре башланды. Каникул беткәчтән соң без өйдә бит онлайн. Ничек әйтергә, занимаемся онлайн. Әйе. Һәм олы малай бер бүлмәдә, кече малай икенче бүлмәдә. Мин шыпырт кына йөрим, обедка хәтле сөркенергә дә куркам, чөнки анда укытучы, бөтен балалар алар ишетелеп тора. Мин ишетмәсеннәр дип тышкан кебек йөрим әкрен генә. Шул арада эшләр эшләп, аннан соң инде менә бүген без фатирдан үзебезнең һавага чыктык инде, үзебезнең менә шушы участокка дип әйтик, бераз утырып торганда алмалар, алмагачлар, крыжовниклар һәм инде бәлкем мунчада кирип китәрбез дип уйлыйм. Демәк, балаларның укулары бетә, аннан соң сезнең обед була инде, бит ашап аласыз. Әле алар укыйлар обедтан соң да ике хәтле. Аннан соң юк, мин аларны менә шушы дәресләр арасында ашатып өлгерәм. Озын тәнәфесләре буламы әллә теге? Мәктәптә булай. Мин алар янында йөрим, булай сөйләмичә Булай күрсәтеп, тәлинкәләр белән. Anlaşıldı. Шулай сөйләшергә өйрәндек уже. İşarələr белән. Көн шулай үтә, anlaşıldı. Көн балаларның укуы белән үтә, кич белән нишисез? Әйтәмеш, менә бүген инде без күбрәк һавага, хәзер җылыткач чыга башладык шул участокка һәм урамда бит инде без чыкмыйбыз, анда шәһәрдә дип әйтик, куркыта инде ничектер подъездларны тотынмаска дип, кибетләргә сирәк кенә чыгабыз. Шуңа күрә һавага тарткач загырып барабыз инде. Сез инде... Монда эшли башласаң эш бар.
Аңлашылды. Аңлашылды, рәхмәт. Рафил белән Илмираны сөйләтеп алыйк әле. Аларның әле мәктәптә укый торган балалары юк. Алар икесе генә. Көнне ничек үткәрәләр икән? Кайсыгыз сөйли? Мин беләсезме нәрсәдән башлыйсым килә? Алсу әйтте бит, мин бүген киенеп тә тормадым, ничектер тиз генә чәчләрне ясадым да, мин киресенчә, каядыр хәзер бит инде без менә бара алмыйбыз телевидениегә дә менә сезнең янга без килә алмыйбыз әйме? Һәм шушы эфир безнең өчен менә урысча әйтмешли выход в свет. Шуңа күрә бүген күлмәкләр киеп, бизәнеп килеп утырдым, телевидениегә килгән сыман. Димәк, син үзеңне күз алдына китердең, бүген телевидениегә барып, студияда минем белән туры эфирда сөйләшәсең дип, биме? Шулай дип күз алдына китерде. Безнең көнгә килгәндә, безнең вакыт бераз гына күчте. Уяну вакыты Илмираны белмим мин аның сәгать ничә торган, ул гадәттәгечә торган, минеке күчте инде. Мин обед алдыннан гына торам. Минем ятуда инде таң алдыннан гына булып чыга. Шуңа күрә көн ничек уза торабыз. Biz kvartirda bitinde Kazan'da arşivimiz, işemiz, televizyon karıyımız, kitap okuyumuz, arşivimiz, işemiz, televizyon karıyımız, kitap okuyumuz da yapıyoruz. Ayıplarga yatkach benim bütün hatun kızlarının oyundağı fikirler sıman, irtəgə нәрсә pişirirgə ikən, irtəgə нәрсә pişirirgə ikən deyip oylap yatam. Eminim ki şöyle, irtəgə нәрсә işləməskə ikən. Аңлашылды. Сез мине икенче сорауга китердегез. Нәрсә эшләргә, нәрсә эшләмәскә дигәннән, бик кызык безнең өчен инде нинди эш изоляция хәтле эшләнмичә торадыр. Була бит, мәсәлән, вакыт юк әле, моны соңрак эшләрбез әле дип гел шайтып читкә куеп торган нинди эш эшләнде. Бу икегезгә дә сорау. Алсу, син җавап бир әле беренче әйдә. Минме? Нинди эш эшләнде, моңа каршы кул җитмәгән? Фәнил, минем бүтән эшләр эшләнде. Мин нәрсә эшләргә белмичә торам уже, потому что балконда җылды. Миңа калса, Гафу ит бүлдерә, миңа калса ул эшләр изоляциянең беренче атнасында ук эшләнеп бетте буга инде. Менә бөтенләй эшләнеп бетте. Чөнки без инерция буенча нәрсәдер эшләргә теләп йөргәндә, имәк каядыр нәрсәдер эшләргә бит инде дип. Эзлисең үзеңә эш. Хәзер эшләр дә бетте, ул эшлисә килми. Гөлләрне утыртып бетердем, бер гаршуктан икенче гаршукка. Кирәкме юкмы, алыштырып бетердем дигәндә монда. Аннан беләсеңме? Бөтен ул әйберне шулай ук иде мин генә эшләмәгәнмендер. Бөтен кәгазьләрне, элеккеге кәгазьләрне менә ничектер алар бер урыннан икенче урынга күчерелеп торады. Кирәк булыр әле дип. Ниндидер ноталар. Даже консерваторияда укыган чактагы ноталар чыкты. Анда ниндидер хатлар, даже женихларымның хатлары чыкты. Нәрсәләр генә тапмадым. Әллә нинди фотолар элеккеге. Бер дә моңа хәтле кулга эләкмәгән. Кайберләрен йыртып та ташладым. Даже мин бер дә белмәгән кешеләрнең фотолары чыкты. Әйтәм, кем икән бу? Нишләп ята икән бу фотолар миндә дип аларын да ташладым. Әле аларны актара башлагач, ностальгияларга да бирелеп киткәнсеңдер. Ностальгия булганда бөтенсенә җибәреп яттым әле мин башта. Вообще беренче атнада үземә дә бөтен кешенең ниндидер ностальгиясе булып, видимо, актарганда альбомнарны, фотоларны, миңа әллә нинди фотоларым килә башлады бөтен кешедән. Татар җыры фотолары, бергә каядыр булган фотолар кызык. Аннан соң үзем җибәрә башладым. Миңа калса, менә хәзер ул тема Инстаграмда да популярлаша. Кешеләр инде гел бер төрле фотолар куеп аргач, алар әллә кайчан төшкән, әллә кайчан ял иткән фотографияларын кире Инстаграмга куя башладылар. Кайракта мин уйлап, 90 елдагы фотоларны. Мин кайракта уйлап та куям, әйтәм, әллә изоляцияны бетерделәр микән? Башта аңлашмыйсың бит, элеккеге фотография икән. Кайбер кешеләр бит датларын куймыйлар. Рафил, Илмира, сезгә дә шундый сорау. Нинди эшләр җыелып ятадыр, эшләмичә ятадыр, вакытын көтеп аларны эшләдегезме? Biz de kişi bütün bulan kağızlarını yığıştırdık. Kişi, mında şkafta jiyilip yatadır, benim ipak kağızının doговорları, anda kağızlar, nindi kağız var, bütün üstü bir iki tartmada yatadır, şularını tertipte saldım. Kişi şahsen üzüm
Bulay kelganda kitaplar o'qilmish yotadir ya. Olgan kitaplar var ya. Şu kitaplarni o'qib bitirdim. Şundan üstüme tag'in kitaplar hali mana bugun da olib qaytdim bir 4 kitap. Umuman shularni o'qib bilan shug'ullanaman. Bulay dega qo'y bu ishni ishlisi bor deb turgan ishlar allani yo'q edi. Shunga ko'ra dega butun ish uskina solgan edi. Mana naqtas o'sha dega samaraзвитие bilan shug'ullanu ishim bir degan vaqt bo'lib chiqdi o'zi. Әйе, миңа калса бу үз изоляциядан соң күп кешенең аңы яңарып, ничек дип әйтгәндә, яңа сулыш белән чыгыр, чөнки күпләр китап уку белән дөрестән дә шөгыльләнәләр, Instagramнан да күреп була. Яшь гаиләгә шундый сорау бирим әле, без бераз юморлырак сорау булыр микән соң инде. Ничә тапкыр әйткәләшергә өлгердегез бу изоляция дәвамында? Yadır ana bütün kişi şimdi sıra bireyim. Savaşı bitmediniz meyle, soğuşu bitmediniz meyle, sızanda ikevleştik. Bizning mana kirisincha negadir shu samoizolyatsiya vaqtida kirisincha biz nechikdir mana Manga shekil aytkelashadi nima mana ish vaqti bilan turli situatsiya bilan aytkelashadi turib keladi. Mana bunda uyda tura boshlagach sabab yo'q aytkelashirga. Belki o'zingiz ishdan anlagansizlar, Habib bizga uzoq birga turasiz bular. Ayda yo'q barga bir-birimizning kayfini buzmaygal deb. Bilmayman, belki shunday. Anlaşıldı. Bu tege aralarınızın yakınayıp gittiği bir de әйткәләшмәвегезнең бәлки киләчәктә инде без теге җимешләрен дә күрербез әле Алла бирсә. Иҗатка килик әле менә барыбер иҗат кешесе бит инде ул менә сезнең нәрсәгә мин алып барам. Хәзер без Алсуның бер төшергән видео ролигын карап китәсебез килә. Бу видеоролик безгә күрсәтә инде. Аннан соң ул турыда сөйләшәбез әле. Иҗат кешеләре үз изоляция вакытында да тик тормыйлар. Һаман иҗатта дип әйтикме соң инде. Әйдәгез дуслар, игътибар экраннарга Алсу Абелханованың үз изоляциядә төшерелгән бер кичкенә ролигын карап китик. Әлбәттә, безнең инде бу роликтан соң Алсуга берничә сорау бар. Алсу, бу видеоның идея авторы кем иде? Режиссеры кем? Төп героинсын күрдек инде. Моны инде без улларым белән төшердек, чөнки беренчедән микрофонның кирәге юк. Хәзер гел скалка, гел пешерү. Шуңа күрә микрофонны скалкага алыштырдык. Аннары улым алай әйтә. Әйдә, әни, монда менә стремянкага хәзер минем укый торган дәрс ясый торган лампа бар, шуның белән яктыртабыз да, әйдә сине төшерәбез дип, кеше малай вентилятор, фен белән чәчләремә өреп торды һәм шундый бәләкәй генә ролик төшердек. Мен әйтәм, әгәр дә изоляциядә озак утырырга булса, менә клипларны шулай өйдә үзебез төшерәчәкбез инде. Нишләргә? Нишләп ул клипны төшердең син? Ул нинди максат белән төшерелде? Бу бер шаяр гынамы, әллә моның инде теге тамашачыга якын, тагын теге якынаясы килү максаты белән төшерелде? Ой, бу шаяр менә эш юктан. Иде bütün эшләр эшләнеп беткәч, ял көннәре иде, субботамы, воскресенье.
Buşkun buğay. Balalar da ayteler, nenen işlerge. Meytem çoğutur bin kiyingen de yok, bizengen de yok, gül halattan, gül nersedir. Nersedir indi şunda bizendim. Ali bir tane de kulmege de neden? Prostinden yasalgan. Şuşu seri prostinni uradım da kulmek kilip çıktı. No şulay ittirip prosta kızık için, vakit ötkerir için indi. Özümün icatıma kirip gitken gibi buldum. Anlaşıldı. Миңа калса, син башта мендәрне кайыш белән урамакчы булгансыңдыр бәлки. Аннан соң инде барыбер үзеңнең Фәнил, мин шундый кирәк кеше имен. Минем гел кешечә булырга тиеш түгел. Ул мендәрне инде миңа эстафета буларак әллә ничә кеше җибәрде. Инстаграмга директка сиңа вот эстафетаны передаю Абульхановой дип. Мин уйлап тордым да мәйтәм, ничә мин бөтен кеше кебек мендәр бәйләп чыгыйм инде. Минем простыня булсын дип. Шулай ишмичә. Anlaşıldı, bir kişilerine interaktif yasap alası kelgen idi. Менә мин хәзер генә искә килеп төштем. Рафил белән Илмирга шундый сорау бирәсем килә. Сез хәтерлисезме икән, эстрадага Алсу Абелханова нинди җыр белән аяк басты? Әйдәгез берничә вариант әйтеп карыйк әле. Кайсы дөреслеккә якын килер микән? Менә сезгә сорау. Алсу үзе дә утыра. Алсу, син әлегә җавап бирмә. Алсу Абелхановның иң беренче таныткан җыры нинди җыр дип уйлыйсыз? Мин үземдә истемә төшереп утырам тупта. Нинди җыр? Менә бу мәхәббәтнең соңгы төне. Ne? Zülfat Hakim белән җырлаган дуэт түгелме? Зөлфәт Хаким түгел бугай анда, башкаручы икенче ий бугай. Нинди җыр соң Зөлфәт Хаким белән? Мин менә бу җырны нишләп тордым? Алсу, bu dürü cevap mı? Fənil, biləsinmi, tanılıb ketken jır kirek bidin değil mi? Buna xətti zırlanan jırlar түгел. Biz indi anlauışa hər bir jırçının özünün bir vizit kartçıkısı bula. Anladım. Bunda şol jır. Менә минем Зөфәр Фәридиновның ике jırı bir vaqtda çıktı. Birisi Paralqalar, ikincisi Мәхәббәтнең соңгы төне. Менә мин, мәсәлән, bilmim qaysı jır İlk birinci Paralqalar Yangırağaç, indi min şu Paralqalar işin aldım, Altın Bars premiyasın, anarsın Мәхәббәтнең соңгы төне işin. Менә qayсысы чыгарган, анысын үзем дә белмим, siz ничек уйлыйсызdır? Әмин уйлаган идем, менә Илмир да әйтеп утырды, ул Зөлфәт Хаким белән аны бераздан бутады бугай. Гәрәй белән җырлаган җырыгыз бар бит, җаным. Җаным, ул инде тагын берничә елдан соң гына булды. Анысы соңракмы әле аның? Anlaşıldı. Hazır indi min təqdim etəm, əgər də bizim rejissyorlar mümkünlük bilsə, Rafil bilən İlmir'nin da bir qızıqlı roligi var. Anı köşete alırız mı ikən? Qarigəli. Rafil bilən İlmir də izolasiya vaxtında aşağı ham kitap oxu bilən boş arada şulay qızıqlı bir rolik çürgənlər. Şuna qarab ötək əli. Мен ойнап отырам болып шығамын. Икнәрсе. Мә, олайса ойнап қара. Бик жеңіл іш деп білесің сен. Ато бик олайды. Давай. Қоя бассаңlar. Кнопкаларына. Менә шул. Жайлығына кебек. Вот шул. Аны идән жоны, аны утукланы кімді бұлдыра? Şöyle kere günahsan.
Bu videoны инде без ниндидер бер мәзәкнең экранизациясы шиклерәк итеп кабул иттек. Тагын бер мәзәкне искә төшерде бу. Шулай бит ире гармон уйнап утыра ди, хатыны эшли ди, моңа килгәндә нишәп хатының эшли, син уйнап утырасың дигәч, а вдруг сугыш башланыр, ә мин арыган дип әйткән шикелле булды. Менә мин нинди фикергә килдем, Фәнил. Әйе. Мәйтәм, нинди роликны алма, гел мискин ирләрне, хатын-кызлар нәрсәдер гел тәнкитлиләр. Ну, дөрестән дә хатын-кызның иде эше күбрәк бит, шулай бит. Шулай инде күпләр бит инде хәзер менә бигрәк тә теге фатирда булган вакытта әйткәнем анда бит бөтен әйберне җыештырып бетергәч, эшләп бетергәч, балконнарын җыгач, инструментларын җыгач бит инде анда фактта эш бетә. Шуңа күрә күпләр шул исәптән мин дә үзебезнең тормыш иптәшләренә ашарга, пешерергә дә ярдәм итә. Башладык инде, кая барасың? Әйе, күпләр. Менә минекеләр дә күкәй пешерергә өйрәнделәр. Әйе, ул роликны без әле бераз гына соңрак карап китербез. Алсу, шундый сорау бирәсем килә әле менә бу кичә генә синең булды телемост дип әйтик инде Лондон белән сөйләп кит әле бу. Лондон белән түгел, Америка белән, ни белән? Америка белән хәтта. Сөйләп кит әле бу нинди проект, бу кем аны тәкъдим итте, нәрсәгә нәкъ менә Америка белән? Бу Америкадагы безнең татар ничек әйтик инде, татарларның диаспорасы әйе шундый тәкъдим белән чыкты. Америкага телемостка чыгарга дип, мин инде башта идән генә чыгармын дигән идем. Ну, без бит инде чит илләргә күп йөрибез сабантуйлар белән. Шуңа күрә таныш, быел Америкага барырга тиеш идем сабантуйга. Визалар да әзерләп куйган идем. Әмма ләкин менә именно аларның иң беренче сабантуйлары шуңа күрә менә изоляция вакытына туры килде. Барып булмады, бөтен границаларны яптылар. Һәм инде алар шуңа күрә шундый тәкъдим белән чыккач, мин студияга бардым. Менә чыктым. Чөнки чыкканым юк, студияда без икәү генә музыкант белән, тере тавыш белән клавиши астына гына һәм инде әлбәттә үземнең аранжировкаларга кушылып, сәгать ярым тур эфирда булдык һәм нәрсә әйтәсем килә, алар анда барысы да аралаша. Шуңа күрә менә шушы бер сәгать ярым арасында Америка белән элемтәдә булганда Чехиядан, Канададан, Австралиядан, Лондоннан чыктылар кешеләр элемтәгә. Шуңа күрә минем өчен ул шундый күңелле булды, шундый ничектер күңелемә якын булды. Менә шул хәтле күп илләрдә минем татар дусларым бар икәнен мин аңладым шушы вакытта. Менә ул бит чит төбәкләрдә яшәтергән татарлар бердәмрәк дип әйтәләр. Сез моның белән килешәсезме алса? Әйе, алар Нишәп шулай икән ул? Нишәп? Вынуждены. Мәҗбүр. Вынуждены. Мохтаҗ буламы ул? Мәҗбүр. Мәҗбүр, гафу итегез. Алар мәҗбүр бер-берсе белән нык итеп аралашырга, чөнки алар күп түгел бит инде. Менә беренчедән инде алар якынча гына барыбер бер-берсе белән илләр дип әйтик. Һәм бер-берсен бик әйбәт беләләр. Сәлам дип, менә бөтен илдән имеш сәлам дип элемтәгә чыктылар. Шушы Илмир исемле егет белән аралашып инде. Һәм менә минем шундый мөмкинлек булды, шулай яңадан барысы белән дә күрешергә, бер-беребезне ишетергә, менә булган илләрдә танышларым чыкты. Һәм инде әлбәттә яңадан үземнең җырларымны алырга тәкъдим итергән. Димәк, әле мондый телемостлар алга таба да булачак. Шулай бит? Алла бирсә шулай дип уйлыйм инде, чөнки миннән сорадылар, Алсу, кем белән элемтәгә чыгыйк, кемне менә тәкъдим итәр идең синнән соң дип. Мин инде анда үземнең киңәшләремне бирдем, әмма ләкин алар безнең танылган баянчылар белән элемтәгә керделәр бугай миннән соң. Ну, бик әйбәт проект. Аңлашылды, Алсу, рәхмәт. Мин хәзер теманы кисәк кенә борып җибәреп, Рафил белән Илмирга мөрәҗәгать итәсем килгән иде. Менә быел безнең Казан кичләре проекты бит инде без телеканалында тормышка ашырыла башлады. Шул концертта быел гына өйләнешкән яңа пар дип әйтик инде Алмаз Мирзаянов һәм Зөлфирә Шәйдуллина концерт вакытында бераз гына сатулашып алдылар. Алмаз инде тели Зөлфирәнең үз фамилиясын йөртүен, Зөлфирә инде ялгышмасам бераз гына теге каршы килеп торды бугай моңа. Рафил, Илмира, сезнең гаиләдә мондый ничек әйтик инде сорауның күтәрелгәне бармы? Менә бүген дә мин сезне игълан иттем, Рафил Җәләлиев, Илмира Гыйльфанова дип. Мин бит Рафил һәм Илмира Җәләлиевлар дип әйтмәдем. Бу тема сездә ничегрәк яктыртыла гаиләгездә?
Ну әйт. Bizde bu problem yok Fani, dürüstünü aytkanda. Biz ana başta ok söyleship koyduk. Ilmira özünün fikrini bildirdi de endi. G'ilfanova familiyasi sahnada qoldirishapmi deb shunga ko'ra men anga qarshi kelmadim tegi. O temaga sotulashib, mengadir fikrlar aytishib turmadik biz. Mana bu yilgi konsert programmasida biz o temani yumor formasida kiritgan edik. O tomoshachiga qiziq formada endi biz ani 2-3 turli bitirib tegi teatral formada o'ynatib kiritib jiberdik. Bular uchun barliqda tegi oilada bu problemaning bo'lgani yo'q. Pasportda, dokumentlarda Elmira mening familiyam bilan yuring. Так что sahnada u tegi durustini aytganda o'zina kim bo'lirga anga komfortliroq shu bo'lsin. Shunga ko'ra mening anga birinchi qarshi fikrim yo'q. Hatto o'zining ismini o'zgartirib birini taxallus bilan jilay boshlasa da men anga qarshi. Anlaşıldı. Demek sen şahıs irigen qısu yağında tugurinde. Elmira, men sana şunday so'rab berasim kelar. Mana sen kuyovga chiqqancha mana narsaga aytam, ko'pgina ishroqlarda mana Alsuda aytib bitali. Mana elikiga yozuvlar kelib chiqdi deb. Шулай ук менде ижиштирган вакытта бер блокнот таптым. Һәм анда минем булачак тормыш иптәшем дип әйтгәндә, миңа кияүгә чыкканчы ук үзенең исемен минем фамилия белән язып караган. Рафил, син тандай күрәсең хатын-кызларда ул шундый. Һәм икенче битен ачкан идем, анда ул яңаша имза куйырга да иренеп маташкан әле. Шуңа күрә Эльмира, син алай булдымы? Син алай эшләп карадыңмы? Дәрестә парларда отырганда, мәсәлән, теге Эльмира Җәләлиева дип теге бер дәфтәр теге була бит, кайракта парлар күңелсезрәк була, кул тик тормый. Юк, беләсеңме, мин нигәдер теге сәхнәдә үземнең фамилиям калачагын ничектер мин аны белә идем. Имзаны куеп ничектер менә аны теге репетировать итү мәсьәләсе ул миндә булгалады. Шуңа күрә мен аны кагазларда бер кайда тапмадым, кандай берне. Әле мен кай вакытта була шулай паспортны ачып җибәрәм дә, мен әйтәм, синең паспортың соң теге Гыйльфанова дип күнеккән, үзендә сәхнәдән үзе теге мәҗлес анда Гыйльфанова дип гел игълан итеп күнеккән, паспорты минем кулга килә беләгә дә ачып җибәрәм дә, анда язылган минем фамилия бик аптырап китәм. Теге кем соң ул? Гыйльфанова беләсең килеп. Әле хәтта менә минем теге загранпаспортта мин үземнең фамилиямны алыштырмаган килеш йөрәгә, минем анда да Гыйльфанова Эльмира дип тора. Шуңа күрә теге бездә бу мәсьәлә теге бик нормаль карыйбыз без бу әйбергә. Проблема әйбер түгел безнең өчен. Сез бик демократик гаилә дигән фикергә киләбез инде. Хәзер инде бераз гына иҗат темасына да сөйләшеп алыйк. Булып бит инде барыбер гастрольләр, чыгышлар туктаса да, иҗат тукталмый торгандыр. Алсу, бу көндә нинди эш белән мәшгульсең? Берәр яңа җырлар эшләү өстендә ул бит инде барыбер аранжировщиклар белән теге читтән торып та аралашырга була. Менә бу дөньялар җайланып киткәннән соң нәрсә көтәргә сездән? Минем уйлавымча, менә шушы изоляция вакытында как раз яңа җырлар барлыкка киләдер. Чөнки дөрестән дә бөтен кеше менә шул яктан күбрәк шушы якка басым ясый. Мәсәлән, минем инде bir yıl yarım ölük yazılgan jırga bir nişik aranjировка işlenmey tura idi. Hem aranjировщикларда biraz boşap ketken qarayım. Şu an göre bik tege eleke şaltıratsan vakıtım yok degen aranjировщикларда Rahimi tegiz dip işke alınalar. Şuna göre kazanıma bağışlanan jır, men onu Instagram'da koydum indi. Rus tilinde hem Tatar tilinde bir kuplet Tatar tilinde bir kuplet Rus tilinde şunday gimn bularak nendidir menä men özümniň Kazan'da yaratkanny bir kaçanda yaşırmadım. Dürüsten de men Kazan'ның patriotu dip aytdik, çünki Kazan'ı bek yaratam. Hem menä şuшу Kazan'a bağışlap jir yazgan edim. Keyin yazgan edim, Rusça tekst yazgan edim. Endi Rami Saymet Tatarça tercüme etdi. Atelimoz bulganda Amerikadagı dostlar, Londondagı dostlar menga İngilizce bir kuplet şulay yazıp berdi. Hem menä şuшу jırnyň aranjировкасы Allah'a şükür barlıkka keldi. Men onu yazdırdım. Hem klip gana düşürge kaldı. Ansın indi ala berse menä şuшу şiirler bitkeş. Anlaşıldı. Rahmet. Rafil Elmira, sizge de şunday sorau. Biz men indi Instagramda görgän bar Rafil ol özü studiyada da otura.
аранжировкаларында үзе ясый, димәк инде сезгә бу мәсьәлә җайлырак бирелә торгандыр. Мәсәлән, бүгенге көндә бит инде аранжировка ясасаң да, мин үзем дә бер җыр язырга уйлап йөрим, ләкин әлегә егетләр әйттеләр, Фәнил кызганча каршы язырга мөмкинлек юк ди. Сиңа килеп булмас микән, Рафил? Сез җырларыгызны кая яздырасыз? Менә шуны сорыйм әле. Җырларга менә бу карантинга керер алдыннан, bu үз изоляциягә керер алдыннан инде бер иҗат кичәсе булырга тиеш, бер шәхеснең инде без шуңа дип 2 җыр әзерли башлаган идек. Ләкин ни кызганыч, ул да инде бу изоляция режимына эләкте дә, шуңа күрә ул җырларны яңгыратып булмады. Дөресен әйткәндә, без ул җырларны әзерләп өлгермиләр ди. Шуңа күрә менә бу җырларны хәзер теге ныклап торып, әзерләп бетереп маташабыз. Без инде аны башта өстән генә аранжировщиклар белән дә эшләп ятадыр. Хәзер инде мин аранжировщикларга әйттем, мин әйтәм, тыныч рәвештәге сезнең вакытыгыз бар. Теге килеп бетмәгән, эшләнеп бетмәгән нюанслар эшлиләр. Дөресен әйткәндә, мин аранжировкалар белән бик шөгыльләнмим хәзер. Баштарак ясыйдыр мин аранжировкалар. Ләкин студия үзебезнеке бар. Без менә үзебезнең теге плюсовка дип атала инде ул. Плюс фонограммаларны үзебезнең студияда үзебез язабыз. Мин аларны үзем ясыйм. Булай аранжировщиклар белән без инде дөресен әйткәндә дистанцион рәвештә хәзер менә безнең Агыйдел шәһәрендә бер аранжировщик егетебез бар, гаилә дустыбыз. Бик менә соңгы арада безнең эшләгән күп кенә җырларның аранжировкасы ул. Менә хәзер безнең чыгарга тиешле бер җыр, ул шулай салмак җыр булачак инде. Җәйге уйлар сезонына дип әзерләп маташабыз, кияү белән килешкә, бәлки беренче җыр дип, бәлки беренче бию итеп җырларга яки биергә дип. Шул җыр тиздән әзер булыр, аның аранжировкасы әзер булып килә инде. Шул әзер булгач, без студиябызга барып тавышны яздырабыз да, һәм ул чыгачак. Аңлашылды. Тагын бер сорау бирим әле шуннан ук. Сез бит инде әйттегез, менә сез бүгенге көндә квартирада. Сезнең хәзер бит инде үзеңнең теге подъездда, дип әйтик инде, үзеңнең йортта яшь торган кешеләр белән теге аралашу бик бармы бит инде? Беләләрме сезнең йортта җырчылар яшәгәнен башка кешеләр? Кемнәрдә теге танып, менә подъезддан чыккан кергән вакытта, менә чөнки мин үзем дә кайракта шундый ситуациягә юлыгам теге. Сезне кайдыр күргән бар, телевизорда күргән бар дип әйтәләр. Без менә бу шушы үзебезнең фатирда 3 елга якын торабыз. Һәм узган ел Яңа ел төнендә, 1 январь көнне без кунакларны озатырга чыктык. Һәм шушы вакытта урамда безгә килде бер хатын. Ул шушы подъездагы кунак булып чыкты инде. Ул да кунакка булып килгән булып чыкты. Һәм шушы хатын безне таныды. Таныды да шуның белән онытылды бу. Һәм шундан берничә вакыт үткәч, берничә ай үткәч, бу хатынның кодагые шушы безнең подъездда торган булып чыкты. Һәм шушы безгә һаман безнең теге почтовый ящикка безнең җырларның сүзләрен язып китерә башлады. Шуннан соң үзе шигырьләр китерә башлады безгә. Җырларыгыз инде, шулай итегез инде, булай итегез. Шуннан безнең фотографияларны почтовый ящикка сала башлады. Менә ситуациялар булгалады. Булай булгалады берничә тапкыр. Теге мин күбрәк йөреп торам бит инде Максимә белән әйтә булгач кешеләр барлыкка килде, бар. О, сез безнең йортта торасызмы? Әйтәм, әйе. Сез бит шундый кешеләр, сез бит җырчылар, артистлар дип шулай мөрәҗәгать итәләр. Күп булмаса да, приятно. Ярый, теге апаның кодагые килгән әле, алайса белмәгәндә булыр иде бер подъездда җырчылар белән яшәгәнен. Шушы сорауны Алсуга да бирим әле, Алсу. Синең ничек бу ситуация? Син таныйлармы йортта? Әлбәттә инде, Фәнил, ничек инде? Конечно, бөтен кеше белә. Мин инде Син ничек, син менә мин андый вакытта үзем дөресен әйткәндә ничек итеп, нинди реакция белдерергә икәнен белмим. Мин ничек ялып калам. Син ничек үзеңне тотасың дип bakıyorum. Мин сыр бирмим, беләсеңме? Беренчедән мин бизәнмичә йөрим көн барышында. Бик иренә бизәнергә, чөнки без бит инде кич кенә концертка чыгабыз. Кич булганда иде менә концерт алдында гына бизәнеп куясың матур итеп. Көн барышында анда мәктәпкә барасыңмы, садикка барасыңмы? Мин бөтенләй косметикасыз йөрим һәм кайчак
tanımazlar deyip de uyluyum. Бесполезно. Ничек шықсан да таныйлар һәм білесіңлер, шундай қызық әйбер, кайбер кешеләр яшермиләр. Бөтенләй таныганнарын алар инде сразу елмаялар, исәнләшәләр, сөйләшәләр. Мин шулай ук сөйләшәм. Кайберәүләр, мәсәлән, безнең кибеттә, өй янындагы кибет, менә бер хатын диме, 1-2-3 ел бер сер бирмәде. Мин аны марҗа хатындыр да дип уйлаган идем. Бер серен дә бирмәде, күрсәтмәде таныганын. Рәхәтләнеп аның алдында инде булай да килгәнем бар. Тегеләй дә килгәнем бар. Мен ничек кенә теге тиз генә кибеткә чыгып керәсең бит. Булай да барган бар. Мен әйтәм, барыбер белми бу мине дип имән. Оказывается, бу мине гел көндә танып, карап, сер билмичә генә шулай ниткән икән. Чөнки 1-3 елдан соң уже сөйләшә башлады. Менә шул җырыгызны яратам, бу җырыгызны яратам дип. Андый кешеләр бар ул, үзләре сине таныйлар, ләкин үзләре сер бирмиләр. Кайберләре теге танымамашка да. Син бит инде күзе... Фәнил, без бит инде улай берне сразу сизәбез. Мәсәлән, мин сразу сизәм, таныдылармы, мине юкмы. Мәсәлән, кибеттә барасыңмы? Күздән күренә ул, кешенең реакциясыннан күренә ул, ничектер реакциясы. Сразу, даже менә күрсәтмәскә телиләр, астан гына карап тертеп куялар, ниләрен, иптәшен дип, менә без күрмибез дип уйлыйлар. Мин аны сразу сизәм. Бу хатын вообще күрсәтмәде, сер бирмәде. Аңлашылды. Рәхмәт. Безнең шундый җылы әңгәмә бара. Без инде бераздан роликлар турында онытып киткәнбез. Менә Алсу бит үзенең кулинар ничек әйтик, җиңүләре турында бер ролик төшергән шушы көннәрдә генә. Әйдәгез дуслар, карап китик, бик кызык килеп чыккан. Нәрсә эшебез? Мама, что поесть? Мамочка, что покушать? А сегодня что? Так, бүгенге көннән чиратлашып пешерәбез. Ризык төрләндерүнең ничек авыр икәнен аны инде хатын-кызларына белә. Алсу, ничек итеп үзеңә илһам табасың? Хәзер бит өйдә бөтен егетләр, бөтен ирләр өйдә булгач, гел даими рәвештә ризык хәстәләп торырга кирәк. Көн саен бит берәр генә пешереп булмый. Әле синең үзеңнең бер башкалар белми торган сумочкада калдымы егетләрне шаккап торырлык рецептлар? Ой, ул этап шулай ук битеп килә, Фәнил, ул илһам, чөнки баштан ничектер шулай ук дәртләнеп киткән идем. Әйтәм, өйдә утырам. Теге бер дә пешермәгән әйберне пешерим әле. Менә монысын искә төшердем, әнинең теге элек пешерә торган әйберне пешерим әле дия. Бүтән әйберемне пешереп бетердем, хәзер кызык түгел уже. Хәзер уже пешерәсе килми, тиз нәрсә булсын өчен генә ашмы нәрсәмә пешерәм дә, ул этап шулай ук үтелеп бара. Эльмира, Рафилнең берәр яраткан, бирәк тә яратып аштырган ризыгы бармы? Син ничек төрләндерәсең ризыкны? Бәрәңге. Любой видта. Вареныймы, кыздырганмы, запеченныймы. Бездә күкәй, любой видта, күкәй. Дигәннән, менә шушы фантазия темасына минем дә нәкъ шулай bütün әйберне пешереп карадым. Әллә нинди теге мәңге пешермәгән хачапури по-аджарскиларга хәтле пешердем дә бер көнне шуның хәтле менә йомырка белән помидорлап шуны бөтенесен бергә табага салып, омлет итеп болгатып ашыйсы килде. Һәм әллә нинди авыр ризыклар кырыйда торсын, шушы йомырка белән помидордан да тәмлерәк әйбер булмады. Ул бит шундый теләк барлыкка килә, әгәр дә бәйрәмнәр озакка китсә, бәйрәмнәр озакка китеп тәмле әйберләр ашаганнан соң, бигрәк тә яңа ел каникулларыннан соң теге колбаса белән йомырка кыздырып ашыйсы килә, яки бәрәңге белән скумбрия ашыйсы килеп китә. Фәнил, беләсеңме, миңа малай узган көнне улы малай әйтә, әни, пожалуйста, можно я поем доширак дип.
Шулай. Аңлашылды. Безнең тагын бер ролик бар. Рафил белән Илмирның кызыклы ролик, әйдәгез әле шуны да карап үтик әле туры эфирда. Алло, хатын. Ашарга әзер булдымы инде? Булдымы не? Ладно, мен хәзер чыгам кухняга ашарга. Син давай балконга чыгып тор. Самоизоляция пек. Самоизоляция инде. Миңа калса инде бу ролик әзрәк кенә гаилә тормышын терелендереп җибәрү максатыннан төшерелгәндер дип уйлыйм. Дуслар, безнең бик җылы әңгәмә, теге вакыт үткәне сизелми дә. Һәм инде без әңгәмәбезне хәзер йомгакларбыз, ләкин аңарчы мин инде һәрбер интервьюны, һәрбер туры эфирны тәмамлый торган бер безнең сорау бар. Шул сорауны сезгә бирәсем килә. Менә шушы үз изоляция, үзең теләп өйдә тору тәмамланганнан соң иң беренче сез нәрсә эшләргә җыенасыз? Бу хәзер бүгенге көндә бик популяр, бик актуаль сорау. Аны Instagram, интернет челтәрләрендә бик ишкына бирәләр. Шуңа күрә без ул сорауны сезгә дә ялдырасыбыз килде. Җавап бирегез әле. Чиратлап, Алсу. Ой, мин әтиәниләр янына кайтырмын дип уйлыйм. Күп кешеләр бит хәзер изоляция вакытында әтиәниләре янына кайталар. Мин алар янына кайтырга куркам, чөнки саклыйсы килә, алар бит олылар. Менә үзең әйтәсең бит, бәлкем Симптомсыз. белмичә дә сөйлибездер дип. Бәлки без симптомсыз авыртабыздыр дип шулай сөйләштек бит, диме? Кем белгән, барбер менә кайтканда аралашасың заправкада, анда-монда кибеттә, белеп булмый. Аңлашылды. Рәхмәт. Димәк, Алсуның планы үз изоляция бетүгә, әтиәниләре янына кайту. Ялгышмасам инде Илмира белән Рафил белән Илмира әтиәниләре янына кайтып килделәр. Балташта кунак булдылар. Шаллыга кунакка бардылар микән юк икәнен мин белмим. Сезнең нинди планнар үз изоляция бетүгә? Шалла иртәгә, кстати. Бик вакытлы сезнең белән туры эфирга кергәнбез икән. Иртәгә минем әниемнең туган көне. Вот, шуңа күрә анда бармыйча булдыралыйбыз, барабыз. Шулай инде, шулай. Яраткан тещаның туган көне бармыйча калырга ярамый. Әни белән бабайның азык-төлек запасларын килеп кайтабыз рәк. 1-3 көнгә барып инде, изоляция биткәннән соң, Тәни дөресен әйткәндә, уйлаганда юк, улай бер турында. Гомумән теге без моңа кадәр ничек яшәдек, моннан соң да тормышыбызны шулай яшәп теге дәвам итеп китәчәкбез генә. Без андыймы дип теге төшенкелеккә бирелеп, тегеләй булырмы, булай булырмы дип һич тә уйламыйбыз. Менә ничек тормыш дәвам итеп китәчәк, шулай дәвам итәчәк. Шуңа күрә теге ниндидер менә иң беренче көнне шулай итәбез, икенче көнне булай итәбез дигән тәгаен генә фикер юк. Шуңа күрә менә ничек бар шулай кабул итәчәкбез. Изоляция бетте. Теге нинди эшләр безне алда көтеп тора, нәрсә эшләсе бар, кая барасы бар, шул эшләрне без эшләячәкбез. Фақат шул. Мин моны нәрсәдән чыгып сорау биргән бу сезнең бит Instagramда карасаң Илмирның кибеткә барулары турында, синең аны кибеткә баруларын турында шулай бик кызыклы видеолар бар. Мин әллә уйлаган изоляция бетүгә сез берәр көн күрешмичә торырсыз микәнлә дип. Иртә белән теге ике якка чыгып китеп, әйдә бу хатын кич белән генә күрешергә ял итегәле бер-беребездән дип. Дуслар, бик зур рәхмәт. Хәзер инде миңа калса инде без бөтен шушы туры эфирларны, бөтен интервьюларны битерәбез инде гадәттә теләкләр белән. Шуңа күрә әгәр әйтер сүзләрегез булса, тамашачыларга безнең Без телеканалына берничә сүз белән генә үзегезнең теләкләрегезне яудыра аласыз. Югары позитив нотада тәмамларга, бәлки әле Рафил үзенең тальянын да якынга тартып куйгандыр. Бәлки берәр куплет җыр белән дә тәмамларбыз. Мин теге җырлау дип әйтмим, мәҗбүр итмим җырлауга. Берничә сүз генә сездән теләк. Алсу булымнан башлыйк. Миннәнме? Мин әлбәттә бүтән теләгем юк. Исән сау булып, Ходай Тәгалә күрешергә насыйп итсен. Менә коллегаларым белән сәхнәдә, синең белән Фәнил, үзегезнең тапшыруларыгызда, концертларда, шулай ук
Hem de elbette tuğanlar bilen, halk bilen kuruşası kile. Bizga Исән ijod сау булыйк. ijod кешеләренә ул бик кадерле. Рафил Эльмира, сездән дә берничә сүз. Беләсеңме, чыгып урамга, ой, исәнме дип кочаклашып буласы килә, белә шулай. Аңлашылды. Минем шушы теләкләргә кушылабыз. Минем тагын бер әйтәсе килә. Ну, теге баналь булса да инде паникага бирелмәскә дигән сүз бар. Шуннан да менә әле бүген дә шушындый теге, ну, начар гына яңалыклар ишетелә. Теге паника ул кайбер вакытта ширдән дә начаррак булып чыгарга мөмкин, начаррак последствияларга китерергә мөмкин. Шуңа күрә бары тик күтәренке кәефкә шулай булырга тиештер, исән сау гына йөреп чыгарга насыйп булсын иде ди. Телик һәм исән сау күрешергә насыйп булсын барчабыз белән дә. Менә теге минем ишеткән бар инде, әти-әниләр дә шуны әйтәләр. Шәхсән аерым безгә генә килгән ниндидер борчу булса, монда инде паникага бирелергә мөмкин, нәрсәдер уйларга мөмкин. Бу инде гомумән хәтта дәүләткә генә түгел, безнең илгә генә түгел, бу инде дөньяга килгән шундый бер афәт. Шуңа күрә әлбәттә бардыр инде төрле теге матди яктан төрле баскычта булган кешеләр, әлбәттә теге финансовый подушкалар булган кешеләр, кемнәрдер инде бик кыен хәлдәдер бүгенге көндә, ләкин ничек кенә булса да һәрбер керү юлының аның чыгу юлда булырга тиеш. Шуңа күрә хәлләр җайланып китәр Аллаһ бирсә, иң мөһиме барыбыз да сау сәламәт булыйк. Менә коллегалар белән, коллегалар белән сәхнәләрдә, концертларда күрешергә насыйп булсын, мәҗлесләрдә күрешергә насыйп булсын, Алла бирсә алга таба. Шуңа күрә иң мөһиме исән сау булып һәм паникага бирелмичә яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт җылтырәкләрегезгә. Мин дә җаваплап шуны әйтәсем килә. Тирре килеш, исән сау килеш күрешүләр насыйп итсен безгә Ходай. Шушы күңелле теләкләр нотасында без идә дигән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Киләсе чыгарыш булачак пәнҗешәмбе көнне кичке сәгать 7-дә сезнең белән туры эфирда булачак Айгөл Нәбиуллина. Исән сау булыгыз, үзегезне саклагыз.